Иң олы дини бәйрәмнәрнең берсе Гаит быел 21 апрельгә туры килде. Казанда ул көнне барлык мәчетләрдә Рамазан гаите үткәрелде. Рауза мәчетендә узган беренче Гаит бәйрәмен Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ян бүген. Нәрсәдән бу? Билгеле, бәйрәм бүген дип язган 1908 елны Габдулла Тукай Рамазан гаите көне турында. Дөнья күләм мөселман өммәте сыман ук Рауза мәчетендә дә бу иртәдә бәйрәм рухы тантана итте. Түбәтәен кигән бабайлар, әтиләр, егетләр, малайлар гаит намазына ашыга. Әмма нәрсә бәйрәм итүебезгә ачыклык кертик әле. Рамазан айы ул сынаулар айы. Көн сайын Әдәм баласы шул айда үзенең көчсез икәнлеген танырга тиеш. Әнә шул көчсезлегебезне тану өчен ай буе ураза тотып, нәфесебезне тыеп торабыз, аннары бәйрәм итәбез. Гаит көнен Рамазан бәйрәме дип әйтү дөрескәрәк туры килә ди кайбер дин белгечләре. Әмма халык теленә Рамазан айы тамамлану ураза бәйрәме булып кирип калган һәм гасырларны кичкән. Ир кешеләр өчен мәҗбүри намаз. Шуңа күрә без инде малай белән бергәләп килдек. Мәчет бу яңа, безнең өй янында гына ачылды. Шуңа күрә көн сайын ураза вакытында инде без монда килә идек. Шуңа күрә бу мәчет безнең туган мәчет кебек инде. Туган кебек якын Рауза мәчетенә бәйрәм намазын укырга, табиб булырга җыенучы студентлар да килгән. Алар Һиндстаннан. Без студентлар, дустым белән Рамазан бәйрәменә килдем. Җәмәгать белән бергә намаз укырбыз, иншаллах. Гаит намазын укырга килүчеләр шактый. Бәйрәм вәгазен сөйләгән арада мәчет шыгырым тулды. Сыймаганнар намазлыгын мәчет тирәсенә җәйде. Bu meşhedin işitip bileydim. Bu yıl min etem Rauzа meşhedine varayım eli. Benim kızımın ismi de Rauzа. Hem namazlıkta min Rauzа düşürülgen ne bilen alıp geliyemin. Hem şunu ihtibar ettim. Rauzа sözün Kur'an'da iki orunda uçuruyor. Anın birisi 21. cüzde. Yine bu söz adres de 21 iken. Рауза сүзе татарчага тәрҗемә иткәндә Җәннәт бакчасы дигән сүз. Мәдинә шәһәрендә Пәйгамбәр мәчете дә Рауза исемле. Әлеге мәчет аны төзетүче Радик һәм Ринат Гайзатуллиннарның әниләре хөрмәтенә Рауза дип аталган. Менә 20 марттан башланып 20 апрельгә кадәр халык монда тулы булды. Ул инде бөтен кеше ихлас күңелдән килеп, Коръәннәр укып, намазлар укып, менә таравих намазлары укып, мин йөрәгем белән шул кадәр шатландым инде. Бу дөрестән дә менә бу зур бәхет бу. Рауза мәчете күптән түгел генә эшли башласа да, яшьләр үз итеп өлгергән. Бу мәчет миңа үземә нәрсә белән ошый. Беренчедән әле яңа бу мәчет һәм заллары зур. Монда кеше күп булган вакытта да бик каты саф һава җитә суларга. Алай ук кызы булмый кеше күп булганда да. Һәм икенчедән миңа бу мәчет үземә нәрсә белән ошый. Мондагы эшли торган менә хәзрәт һәм аның булышчыларының эшләре безгә ошый. Ник ошый дисәгез, безнең бөтен кеше яшьләр дә алар да тиешле булганча бөтен берне белеп бетермибез дингә кагылыш шулай бит инде без бөтенебез специалист түгел ул өлкәдә. Алар һәр гамәлне аңлаталар. Гаит намазын Рауза мәчетенең имам хатибы Илнур хәзрәт Вафин укыды. Рамазан башында беренче тапкыр булгачтан инде әлбәттә бик бераз борчылган идек. Ничек үткәреп чыга алырбыз дип. Әлбәттә бик башта теге ниндидер эштә шундый бар иде борчылу, ләкин Аллаһның рәхмәте белән Рамазан ае башланып киткәчтен, кешеләр күпләп килә башлагачтан, менә шундый җылы мәчеттә җылы мөхит барлыкка килгәчтен, әлбәттә менә бу борчылулар да, куркулар да алар бетте. Рауза мәчетендә узган Гаит намазында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин да катнашты. Намаз укыган кеше, дуга кыла белгән кеше, кешеләргә ярдәм иткән кешедән изге кеше юк. Чөнки кешенең күңеле чиста. Менә бу мәчеткә килгәч, монда яшьләр күпме? Килгәннәр, иртән торып килгәннәр, аларның күңелләренә менә шушы матур уйлар, хисләр керә. Муллаларыбызның, үзебезнең дин әһелләребезнең әйткән сүзләрне сеңдереп утыралар. Тәрбия ул сүз белән генә түгел, әти-әнидән үрнәк алып, алар кылган гамәлләрне күреп, аларга ошарга тырышып үсүдән алына. Иртә баштан торып килгән әлеге балалар өчен дә Гаит көне тәмле пылау булып исләрендә кала. Киләсе Гаиткә килергә бер сәбәп. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.